Сираттағы құтлау хатын тыңлау үшін Әбейлил районында дұнья күтуші Ләйсән Хөснеддин қыды Низамовны телевизор янына яқынырақ сақырабыды. Біздің қадірлі апайыбыды Ләйсән Хөснеддин қыды Низамова 7 декабрь күнді ғүмір байрамын білділені. Яқыныбыд Әбейлил районының Амангелді ауылында ешлі ғайлелі екенсі бала болып дұньяға келген. Апайына иптәш, сіңліхіне 2 ғустағына тірек, ата сәхінің алыштырғыды дұр ярдамсығы болып үте ол. Амангелді ауылының 10 еллық мәктәбін тамамлағандан соң Сибай медицина училищесында һөнәр үзләштірә. Туған ауылында фельдшер болып хезмәт юлын башлай. Бүгінгі күнге тиклем һайлаған һөнәренә тыгыры, үз эшен намыслы башкара. Кешелекле, асык сырайлы, ярдәмсыз булган өчен хезмәттәшләре, авылдашлары арасында ихтирам яулаган шәхес бул. Апайыбыз Еднәбе Хәмид улы менән 29 ел бергә. 3 балага, 2 кыз, 1 улга гомер бүләк иттеләр. Балаларын үзләре кебек эшчән, ныгышмалы максатына ирешүсән итеп тәрбияләнделәр. Өлкән кызлары Зөбәрҗәт юрист һөнәрен һайлап, кияүе Радмир менән Өфөлә яшәй. Алтына исемле кызга гомер бүләк иттеләр. Улдары Тамьян киленебез Гөлсибәр менән Магнитогорск калаһында көн күрә. Бер ул, 1 кыз тәрбияләйләр. Кесе кызлары Нурия әсәһенең юлын һайланы. Сибай медицина колледжының һуңгы курсында укып йөри. Һөйөклебез, матур гомер байрамы менән ихлас котлайбыз. Һиңа озын гомер, бәхет шатлыктары, иян тыныслыгы, тән сихәте, һаулык, сәламәтлек теләйбез. Тормыш елләренә бирешмәенсә, гелән шундай көчле рухлы, ярдәмсыз, изге күңелле булып кал. Балаларыгызның игелеген күреп, Еднәйбез менән иңгә иң тирешеп, озын-озак яшәргә Ходай насыйп итһен үзегезгә. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә генә төренеп яшәле. Апай, біз һине яратабыз дей тугандарыгыз һәм шигырь юлдарында өттәйләр. Гомереңдең якты киләсәген алһыу таңдар аша каршыла. Юлдарында булһын гел шатлыктар, бәхет көтеп торһын каршыңда. Зур уңыштар юлдаш булһын, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек ярты бәхет дидер. Ошы бәхет ситләп үтмәһен, дей балакатайда яшәүче кустыгыз Мурадым. Киленегез Диләрә, улдарыгыз Ислам, Исмәгыйль, кызыгыз Камила. Хөрмәтле Ләйсән Хөснеддин кызы, якындарыгызның котлау сәламенә без дә кушылабыз. Туган көнегез мөбарәк, атыр таңдарыгыз тыныс, көндәрегез аяз булһын. Киләһе ер бүләк һездән өчен рәхим итеп тыңлагыз. Ян белгәнсә яшәем, был тормышта тәмләп үсәм, мине күңелемә йыйып барам дөньяя. Йөрәк менән яшәем, бер нимәгә лә бирешмәем, юлда шатлыктар, бәхеттәр өләшәм.